إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. غلمنا يقطن بارقلب bizlerini xalıq etken tərbiyələgən Allah Rabbimizğa barşa oluqlaularımız, maqtaularımız, hamhamid sənələrimiz bulsun. Şəhadət getirəmin, Allahdan başqa qibadət qılırğa layıqlı zat yoxdur. Allah bar, Allah bir, həm şəhadət getirəmin Muhammed ibn Abdullah, Allahın haq ilçisi, doğru peyğəmbəri, həm şərif bulğan quludur. Allah ana, onun qailəsinə, həm onun səhabələrinə salavat şəriflərin nasib eyləsəydi. Allah Rabbimiz əgər də kimni də bulsa, özünün qadilliqi bilən haq yoldan yazdırsa, onu bir kimdə bütən haq yolğa çıxara almaz. Əgər də Allah Rabbimiz əgər də özünün rəhməti bilən kimni də bulsa, doğru yolğa göndərsə, onu bütən bir kimdə adaşdıra almaz. Həm Allah Rabbimiz izgi kitabında əytdi: "Ey iman gətirən bəndələr, Allahdan haqiqi təqvalıq bilən qorqığız, həm barı tik müsəlman olub qına öləgiz" dedi. İkinci bir ayətində: "Ey kişilər, sizlərini yaratqan, xalıq etkən Rabbiğizdən qorqığız. O sizni bir kişidən yaratdı, ondan iptəşi xatının barlıqqa gətirdi. Həmalar ikisindən köp irlərini həm xatınlarını dünyaya şəşdi. Bəlki bir-birinizdən şul Allah haqqı üçün soruysuz. Şul Allahın aşığından, şulayıb duğanlıq jiblərin özüdən qorqığız. Dürüstlikdə Allah sizni gözətib duruşudur. Amma ba'd, muhtaram cemaat, sizgə bir qızıqlı bir qissa gətirəsim kilə. Günlərinin bir günündə Məkkə şəhərində hicrət boyunca 1-ci qasırının yartısında 4 ir kişi birgə jiyılışıb, sürəşib oturalar. Həm 4-tisi də Qurayş qabiləsindən, 4-tisi də imanlı, təqvalı kişilər idi. Həm alarının 3-üsü, 1-incisi Abdullah ibn Zübeyr ibn Avvam, 2-incisi Mus'ab, 3-incisi Urva, alar 3-üsü də Zübeyr ibn Avvam'nın 3 ulu. Həm 4-incisi Abdullah ibn Umar. Allah Rabbimiz alardan riza bolsun, həm alarga qarata rahimli bolsun. Həm bular 4-isinin ikisi səhabə, ikisi səhabənin balaları. Həm şulay sülyaşıb oturğanda sorau soruylar bir-birisindən: "Siz nərsə turunda xiyallanasız?" deyib etərlər. "Ni turunda oylaysız? Ni tirəkləriniz bar?" dey. Həm şunda Abdullah ibn Zübeyr əytə: "Min dey xalifə bularga xiyallanam dey. Dövlət başlığı bularga tilim dey." Həm şunda Urva ibn Zübeyr əytə: "Mindən qilim taralsın deyib xiyallanam dey. Qilimnin başlığı, qilimnin indi şığanağı bularga tilim deyib əytə." Üçüncüsü Mus'ab ul dey: "Min dey qıraq ülkəsinə gubernator bulasım kilə dey. Başlıq bulasım kilə." Həm Ғайша бинт Талха, хам Сәкина бин Хусейн исемле ике хатынга өйрәнергә телим, дип әйтә. Ә дүртенчесе Абдуллах ибн Умар ул әйтә: "Әмин ди, Аллаһның мине ярлыкавын телим" дип әйтә. Аллаһның мәгъфиратын телим ди. Хам бу хадисне риваят кылучы кеше безгә әйтә: "Беренче өчесе ди, алар ди теләкләренә, муратларына ирештеләр ди.
Хыяллары тормышка ашты дип әйтә. Һәм 4-нчесе дә Габдуллаһ ибн Умар Аллаһ мәгъфиратенә, гынахлары ярлыкауына ирешкәндер шәт дип әйтте. Дип әйтте ушбу риваят кылучы. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә бу риваятта, менә бу киссада безгә кешеләрнең табигый халибез күренә. Аллаһ Раббыбыз безне шулай яраткан. Безнең төрле хыялларыбыз булырга мөмкин, безнең төрле теләкләребез булырга мөмкин. Һәм кайсы берләре бәлки алар тормышка аша торганнардыр, кайсылары әле тормышка ашмаганнардыр. Кемдер инде дөньяви максатлар үзенә куя, кемдер инде дөнья артыннан түгел, ә инде ахирет максатларын үз каршында тотадыр мәсәлән. Ләкин әгәр дә менә шушы 4 кешенең дә мөхтәрәм җәмәгать тормыш юлларын ачып карасак, алар ислам өчен, дин өчен, хаклык өчен һәм гаделлек өчен көрәшүләрен һәм тырышлыкларын сарыф итүләрен күрә алабыз. Һәм хәтта уйланганда да төрле хыяллар белән инде алар бер-берсенә охшамаганнар, төрле булганнар. Һәм һәммәбез дә, алар гына түгел, без бөтенебез дә үзебезнең уйлау, фикерләү сәләтебез белән һәм хыялларыбыз белән бер-беребездән аерылып торабыз. Һәм шуңа охшаган икенче бер кисса бар. Һәм аның да инде әйтеп үтәсем килә сезгә. Умар ибн ал-Хаттаб халифалык иткән чорда бер вакытны шулай кешеләр белән җыелып утырып сөйләшкәндә, нәрсә турында хыялланасыз дип сорый. Нәрсә турында уйлыйсыз? Нинди теләкләрегез бар ди? Һәм шунда якрында утырган кешеләр һәм Гомер, әлбәттә, нинди кеше ул Гомер? Ул икенче тугры халифә, ул пайгамбарыбызга иң якын сахабаларның берсе. Шулай бит. Һәм аның тирәсендә дә шундый дәрәҗәле сахабалар утыра иделәр. Һәм шунда берсе әйтә, мин ди алтын белән тулган йортым булуын телим дип әйтә. Һәм шул алтынны Аллаһ юлында тулысынча сарыф итеп садака белән чыгарырга теләр идем ди. Аңлашылды. Гомер әйтә, аннан соң тагын нәрсә телисез ди? Башкаларыгыз нинди хыялларыгыз бар ди? Икенчесе әйтә, ә минем ди йортым төрле инҗи мәрҗәннәр белән тулы, шушы кыйммәтле ташлар белән тулы булуын телим ди. Һәм шул ташларны Аллаһ юлында сарыф итеп, садака итеп чыгаруын телим дип әйтә. Ә аннан соң тагысың нәрсә? Тагынсың нинди хыялларыгыз бар дип сорагач, тегеләр әйтәләр, ну, Гомер, син үзеңнекен әйт әйдә. Үзеңнең нинди хыялың бар дигәч, Умар ибн ал-Хаттаб нәрсә дип әйтә? Ә мин ди, Абу Убайда ал-Джаррах исемле сахабә кебек, шушындый ирләр кебек йорт тулы булуын телим дип әйтә. Ягъни минем кырыймда, минем йортымда, минем янашамда ярдәмчеләр итеп, нинди кешеләр булуын Абу Убайда ал-Джаррах исемле сахабә кебек булуларын телим дип уйлый, дип шуны хакта хыяланам дип әйтә Умар ибн ал-Хаттаб. Менә бу җәмәгать 3 теләк тә яхшы теләк. Садака итеп чыгарырга, алтыннарын сарыф итергә, инҗи мәрҗәннәрен сарыф итергә, садака итеп, ансы яхшы теләкләр. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, хәтта яхшы теләкләр, яхшы хыяллар арасында нинди теләкнең масштабны икәнлеге күренә. Нинди теләкнең зур, ә нинди теләкнең аның дәрәҗәсе әзрәк икәнлеге күренә, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Абу Убайда ал-Джаррах исемле сахабә ул исән вакытында, тормышы вакытында ук Аллаһ илчесе пайгамбарыбыз Мухаммед аны җәннәт белән сөендергән. Ул ислам динен кабул итүче беренче ирләрдән иде. Мәккәдә булганда ук. Ул мөхтәрәм җәмәгать пайгамбарыбыз белән бөтен сугышларда катнашкан. Һәм хәтта Ухуд сугышында пайгамбарыбызга үлем янаганда аның кырында бик әз генә кеше калды. Һәм шул кешеләр арасында Абу Убайда ал-Джаррах исемле сахаба булды. Ушбу сахаба иде. Һәм шулай ук пайгамбарыбыз аның турында да Һәр бер өмәтнең әмин булган кешесе бар ди. У каждой уммы есть доверенный человек, амин, дип әйтә пайгамбарыбыз. Ә безнең бу өмәтебезнең әмине ул ди шушы Абу Убайда ал-Джаррах дип әйтә. Һәм менә шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Гомер һәм башка сахабалар аларның хыяллары булган. Алар безнең кебек кешеләр булганнар, аларның теләкләре булган. Ләкин Умар ибн ал-Хаттаб нәрсә ди? Тирә-ягымда шуның шикелле кебек изге кешеләр күп булсалар иде дип әйтә. Ни өчен? Чөнки уйлап карасак, садака биргәндә ул садака итеп чыгып китә дә бетә. Аның файдасы күпмедер вакыттан соң тукталырга мөмкин. Ләкин якын кырыенда ярдәм итәрлек шушындый ныклы, корыш кебек ныклы ирләр булганда, мөхтәрәм җәмәгать, ул вакытта синең эшең
күпкә уңышлырак һәм инде файдаң да күпкә күбрәк була, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шушы ике кысса безгә мөхтәрәм җәмәгать үзенең гыйбрәтләрен күрсәтә. Һәм теләгәндә без төрле теләкләр теләргә мөмкинбез. Ахирет теләкләрен, дөнья теләкләрен. Әйме? Ләкин мөхтәрәм җәмәгать теләкләр теләгәндә дә иң хәерлесенә омтылырга тиешбез. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Әгәр берәрегез ниндидер теләк теләсә, нәрсәдер турында хыялланса, теләге, хыялы нәрсә икәнлеге хакында уйлансын" ди. Чөнки беребездә язмышына, тормышына хыялы ашармы, язылырмы икәнлеген белмибез дип әйтә. Шуңа күрә нәрсә теләгәндә уйлап теле дип әйтә. Уйлап хыяллан дип әйтә Пәйгамбәрбез мөхтәрәм җәмәгать. Әгәр дә үзебезгә күз салсак, үз җәмгыятебезгә күз салсак, кеше бит бер кашанда ниндидер теләкләрдән, теләк теләүдән туймас. Һәр вакыт хыялланып йөри. Инде бер кашанда инде бөтен әйберем булды, бөтен әйберем тулды, инде бүтән миңа бер әйбер дә кирәкми, бер әйбер дә теләмим дип әйтми. Һәм исән чагында мөхтәрәм җәмәгать ул әллә нәрсәләр теләргә мөмкин. Ләкин хәтта үлем җиткәндә дә, хәтта кабергә кереп ятканда да, һәм хәтта кыямәт көне башланганда да, ул Аллаһ Тәгаләдән һәр вакыт нәрсәдер көтәр. Һәм Коръәндә Аллаһ Тәгалә имансыз кешенең хәтта үлеп барганда да теләкләрен калдырмас дигән сүзләрен китерә Аллаһ Раббыбыз. Һәм Мөминун сүрәсендә 99-нчы аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون الله تعالى әйтте һәм аларның берсенә үлем килгәндә ул әйтерди: "Әй Раббым, мине кире кайтарсаң иде. Әй Раббым, тормышым битте, тамам битте. Кире кайтарсаң иде, бәлки мин элек эшләмичә калдырган изгелекләрне эшләр идем" дип ул мөхтәрәм җәмәгать бик каты инде сагыныр, бик каты теләр шуны. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ләкин бу аның бары тик сүзләре генә булып калырлар ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең хикмәте, әгәр дә Аллаһ ул кешегә кире кайтырга фурсат бирсә дә, ул барыбер кире шул көфрлегенә кайтыр иде дип әйтәләр галимнәр. Ул барыбер кайтып изгелекләр хакында онытыр иде, эшләмәс иде, дип әйтәләр галимнәр. Һәм шуңа күрә Аллаһ дәвам итә: аларның артында алар яңадан терелтәчәк көн җиткәнчегә хәтлек, ягъни кыямәт башланганчыга хәтлек, аларның артында барзах киртәсе булыр, дип әйтә. Һәм шуңа күрә кеше үзенең гафиллегенә, аңсызлыгына бирелеп, гомерен зояга үткәрер, бушка үткәрер, буш хыяллар белән, пустые мечты белән яшәр мөхтәрәм җәмәгать. Ә ахырда бөтен хыяллары, бөтен теләкләре тузан бөртекләре кебек җил белән очып юкка чыгарлар мөхтәрәм җәмәгать. Һәм үлем вакытында нәрсә чыннан да мөһим булганлыгын гына аңлар һәм шунда гына хәлен үзгәртергә тырышыр. Ләкин инде вакыт үткән була. Һәм барзах тормышында да, ягъни кабердә ятканда да кешеләр теләкләр теләп ятырлар. Хыялланып ятырлар. Аллаһ Тәгаләдән сорарлар. Һәм бер хадистә әйтелә: изге кешене кабергә күмгәч ди, ул ди дуа кылып ятыр ди: "Әй Раббым, кыяматны якынайтсаң иде. Әй Раббым, кыямат тизрәк кубарылса иде. Гаиләм белән тизрәк кавышсам иде, күрешсәм иде" дип теләп ятыр дип әйтә Пәйгамбәрбез. Ә имансыз кеше, Аллаһка дошман булып яшәгән кеше, кабрендә ятканда: "Әй Раббым, кыямат сәгатен, әй Раббым, кыямат сәгате җитмәсә иде, булмаса иде" дип теләп ятыр дип әйтә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Һәм шуңа күрә кыямат көнне ни буласын, һәм кешеләр ничек котыларга теләшәкләр икәнлеген Аллаһ Раббыбыз безгә Коръәндә дә хәбәр итә. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المسلمين هم قيامات كن аларны жаһаннам уты алдында туктатканда син аларны күрсәң иде. Алар әйтерләр ди: "Их, безне дөньяга кире кайтарсалар иде, без Аллаһ аятларын ялганга чыгармас идек һәм иманлы мөэминнәр булыр идек" дип теләрләр дип әйтә.
Ләкин ул теләкләре, ул хыяллары аларга бер ничек тә ярдәм итмәс. Шулай ук Фаҗр сүрәсендә дә Аллаһ Тәгалә әйтә: وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي ул көн ягъни қиямат күн жаһаннамны китерерләр һәм шунда гына кеше исенә төшерер ләкин инде соң булыр ул әйтер их бу тормышым өчен алдан ук хәзерләнеп куйсам иде дип бик каты кайгырыр дип әйтелә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә мондый аятлар бик күп. Кыямәт көнне хаклык күренгәч, җәннәт белән җәһәннәм каршыда абашык булгач, кеше уйланыр, аңына килер һәм үзләренең инде изге теләкләрен теләр, ләкин вакыт инде узган була. Һәм шунда шулай ук пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә бер кеше турында хәбәр итә. Һәм пәйгамбәрбез әйтә, җәһәннәм утыннан үрмәләп иң соңгы чыгачак кешене беләм дип әйтә. Аңа әйтерләр, әйдә кер җәннәткә дип әйтерләр ди. Һәм шунда ул кеше җәннәткә керер, ләкин җәннәттә бөтен кешеләрнең инде үз урыннарын алганлыкларын күрер ди. Һәм шунда аңа әйтелер, тормышыңны, ягъни бу дөньяда яшәгәнлегеңне хәтерлисеңме? Ул заманыңны хәтерлисеңме? Ул әйе дип әйтәр. Һәм шунда аңа Аллаһ әйтер: "Нәрсә телисең? Нәрсә турында хыялланасың? Нәрсә алырга телисең?" дигәч, шуны сора, бирермен дип әйтә. Һәм шунда кеше күп иттереп теләкләр теләр ди. Һәм күп иттереп хыялларын тормышка ашуын теләр дип әйтә. Һәм шунда Аллаһ Раббыбыз аңа җавап бирер: "Син теләгән теләкләреңне сиңа бирәм." Һәм шуңа күрә өстәп әле дөньяны 10 тапкыр арттырып бирермен дип әйтә. Һәм шунда теге кеше әйтер: "Әй Раббым, син бит патша, нигә миннән көләсең?" дип шаккатып җавап бирер дип әйтә. Һәм Абдуллаһ ибн Мәсгуд бу хадисне риваят кылучы сахаба әйтә, һәм шул сүзләрне әйткәч ди, пәйгамбәребезнең хәтта арттагы тешләре агарганлыгын, шул хәтта елмайганын күрдем дип әйтә ушбу сахаба. Һәм менә бу җәмәгать бу кешедән Аллаһ Тәгалә мыскыл итеп көлми. Аллаһ Тәгалә бу кешене мыскылламый, ләкин кеше үзенең теләкләре, хыяллары тар булу сәбәпле Аллаһ Тәгаләнең аңа нигъмәтләрне күп иттереп, аннан да арттырып биргәнлектән кеше Аллаһ Тәгалә турында мыскыллый дип уйлар ди. Миннән көләсең дип уйлар ди. Ләкин Аллаһ Раббыбыз көлмәс. Аллаһ Раббыбыз аны нәрсә? Аңа нигъмәтләрен тагын да күбрәк бирүен инде хәбәр итә. Ягъни кешенең теләкләре, уйлаулары, хыяллары бик тар, ограниченный. Аллаһ Тәгалә без хәтта теләмәгән, без хәтта белмәгән, хәтта уйламаган нигъмәтләрне насиб итәр. Һәм шуңа күрә җәннәттәге булган нигъмәтләр ул безнең күзебез күрмәгән, колагыбыз ишетмәгән, без хәтта уйлап та карамаган нигъмәтләр буларлар, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә шул җәннәткә һәммәбез дә, мөхтәрәм җәмәгать, ашыксак иде. Һәм Аллаһ Тәгалә Каф сүрәсендә җәннәт әһелләренә нәрсә булачак икәнлеген хәбәр итә. Һәм 35-нче аятта әйтә: "Хумма яшауна фиха ва ладайна мазид." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аларга теләгән барлык әйберләр дә җәннәттә булыр ди. Әле бездән тагын өстәмә дә булыр" дип әйтә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Һәм шуңа күрә җәннәттә бер көнчелек хисе булмас. Бөтен теләгән нигъмәтләр бирелер. Һәм Аллаһ Тәгалә Раббыбыз бер кемне дә җәннәттә кыйырсытмас һәм рәнҗетмәс. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, теләгәндә изге теләкләребез булсын. Хыялланганда хыялларыбыз бөек булсын. Корсакны тутыру, ашау, ишу, шуның ише вак хыяллар булмасын, мөхтәрәм җәмәгать. Югары хыялларыбыз булсын. Һәм әйтеп узарга кирәк, шәригать тарафыннан кайсы бер вакытларда бөтен теләкләр дә рөхсәт ителми. Кайсы бер теләкләр, кайсы бер хыяллар алар җәмәгать тыелган булып санала. Һәм шуңа шуларның берсе, әгәр дә кеше тормыш авырлыкларына очрап, бәла казаларга килеп, үлем тели башласа, менә моны эшләргә ярамый. Бер генә кеше дә нинди генә авырлыкка очрамасын, үлемне теләргә тиеш түгел. "О, я хочу смерти, убей меня" фалан түгән, шуның ише сүзләр әйтергә ярамый, мөхтәрәм җәмәгать. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вассалам әйтте: "Берегез дә авырлыкка юлыгып, үлем теләмәсен" ди. Әгәр бик авыр булса, болай дип әйтсен:
Ey Allah, әгәр миңа тормышымда хәйерлелек, яхшылык булса, мине исән калдырсаң иде. Ey Allah, әгәр минем китеп баруымда миңа хәйерлелек, яхшылык булса, мине бакыйх ахиретке күчерсәң иде, дип дуа кылсын, дип әйтә пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям. Әйе, тормышта төрле хәлләр булырга мөмкин. Кеше Алла сакласын, төрле авыруларга, төрле ширләргә очрарга мөмкин. Һәм әгәр дә инде үзе күтәрә алмаслык тормыш авырлыклары булса, авыртулары күп булса, һәм хәле мөшкил булса, ушбу дуганы кылсын мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук тагын бер тыелган хыял турында әйтеп узасым килә. Тормышка аша алмаслык, Аллаһ Раббыбызның кануннарына, тәкъдиренә, язмышына каршы килә торган хыяллар, теләкләр теләү ярамый. Аллаһ Раббыбыз Ниса сүрәсендә былай дип әйтте: "Вәлә тәтәмәннәү мә фәддәләллаһу бихи баъдакум алә баъд". Аллаһ Тәгалә әйтте: "Арагызда Аллаһ кайсы берләрегезгә артыграк бүлеп биргән нигъмәтләргә карап хыялланмагыз" дип әйтә. Артык өметләнмәгез ди. Ягъни бер-берегездән көнләшмәгез. Арагызда бер-берегезгә бирелгән нигъмәтләр ул Аллаһ Тәгаләнең ризыгы. Кемгәдер Аллаһ рәхмәт итеп ризыгын бирә, кемнедер сынап аңа байлыгын насип итә, шулай бит нәрсә эшләр микән, ничек эш кылыр микән дип Аллаһ Тәгалә сыный. Ләкин башкага карап инде көнләшергә, хөсетлек кылырга динебездә катгый тыелган. Ни өчен? Чөнки син үз сүзең белән, үзнең теләкләрең белән Аллаһның язмышын үзгәртә алмыйсың. Аллаһ Раббыбыз ничек билгеләгән, ничек тәкъдир кылган, ул шулай була мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук көн белән төннең алмашуының, ел фасылларының үзгәрүен, көннең узынлыгын һәм башкасы, боларны бер ничек тә үзгәртеп булмый. Һәм шулай ук кешенең синнән, бөтен кешеләрнең синнән 100%-ка риза булуларын да син бер кашан да ала алмыйсың. Ты не можешь никогда желать, чтобы все люди на земле были довольны тобой. Это недостижимая цель. Она никогда не случится. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгат, ничек кенә тырышсаң да, нинди генә сүзләр әйтсәң дә, һәр вакыт булыр кеше риза түгел, яратмый, ошамый, дошман һәм башкасы, шуның ише кешеләр булырлар. Һәм шуңа күрә теләгәндә, хыялланганда, менә шушы теләкләрең булса, ул җәмәгат тормышка аша алмаслык теләк булып тора. Һәм шуңа күрә синең эшеңне, синең сүзләреңне 100% кеше хуплар, 100% кеше яратыр дип өметләнү, ул җәмәгат акылсызлык. Андый теләкләрдә, андый теләкләр теләүдә бер нинди дә мәгънә юктыр. Һәм мөхтәрәм җәмәгат, ахыр сүземдә әйтәсем килә, үзебезне тикшерсәк иде. Нәрсә турында без уйлыйбыз? Нәрсә турында хыялланабыз? Ахирәт турында уйлыйбызмы без? Ахирәтне телибезме без? Яки гел дөнья турында гына уйлыйбызмы? Ниндидер бер бөек максатларыбыз бармы? Яки гел курсагыңны тутыру, шәхвәтләреңне үтәү генә максатлары, теләкләре генә бармы бездә? Һәммә бездә бу хакта уйлап, фикер йөртсәк иде мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Аллаһ Раббыбыз һәммә безгә дә үзенең рәхмәтен насип итсә иде, һәм бу дөньяда да һәм ахиретте дә уңышка ирешкергә насип әйләсә иде, һәм кыямәт көнендә дә безне җәһәннәм утыннан сакласа иде. Амин. Акулу ма тасмаун ва астагфируллаһа ли ва лакум ва лисаир аль-муслимин мин кулли дамб фастагфируһу иннаһу хуваль гафурур рахим.